Эфирда адамнар вакыты исәммесез, biz bu атнаның иң мөһим вакыйгаларын сезгә җиткерергә әзер. Студияда Айзат Шаймарданов бүгенге чыгарылышта. Бәрәңге белән шикәр чөгендереннән пластик ясый башлаячаклар. Татарстан икътисады яшел химиягә ничек күчә? Материал включается в круговорот веществ в природе. Икмәккә бәя артмас дип, икмәк тотып ант итүче юк. Бәяне кем һәм ничек уйната? Сон бәяләре соңгы 3-4 айда гына 4-5 сумга артты. Барам дисәң юлы юк, карыйм дисәң шартлары. Ни өчен 20 ел буе Гаяз Исхакый музее беркемгә дә кирәк булмый. Профессор һәм кандидатларның Исхакый музеена аяк басканнары бар микән? Европа берлеге сайлаган юл һәм Татарстан барачак юнәлеш. Бу атнада гаҗәп рәвештә алар кисешеп куйды. Европа Советы бу чәршәмбе синтетик пластиктан ясалган һәм бер генә тапкыр кулланып була торган эшләнмәләрне тыйды. Алар табигатькә чист тартып бетермәслек дәрәҗәдә зыян китерә. Хәзер пластик калдыкларны хәтта кеше организмында да таба башлаганнар. Ул безгә ризык аша керә. Татарстанда исә Таиф компаниясының биопластик җитештерә торган өр яңа завод төзүячәге билгеле булды. Бу юнәлешне дөньяда яшел химия дип йөртәләр. Туфракка эләгәме, сугамы, мондый эшләнмәләр таркала. Димәк, табигатьне пычранудан саклый. Сария Хайбуллина бу проектның планета масштабында никадәр хәл иткеч булуын гап-гади мисал белән дәлилләр. Мы взрываем горные вершины ради угля. Добываем сланцевый газ. Внедряем шельфовое бурение. Танылган актер Леонардо Ди Каприо Берләшкән Милләтләр оешмасының климат үзгәреше буенча вәкил итеп сайлангач, планетаның ни өчен бик тиз җылынуын өйрәнә башлый һәм куркыныч нәтиҗәгә килә. Без инде дистә еллар бөтенләй торгызып булмый торган энергия чыганакларын сарыф итәбез. Безнең заводлар һавага зур күләмдә зарарлы газ бүлеп чыгара. Разница заключается в том, что сейчас мы делаем это сознательно. Әзер продукцияның күп өлеше химиядән. Физика законнары табигатьтә яхшы эшли әле. Кайдадыр кимесә, кайдадыр арта. Ул ясалма әйберләр җиргә һәм сулыкларга эләгә. Синтетик полимерлар эремей, таркалмый һәм йыртылмый. Мисал эзләп ерак йөрисе юк. Менә Казан су яр буе, әнә Кремль күренеп тора. Суда ни генә юк. Бутылка, савыт-саба, пленка. Дөнья океанындагы 85% чүптә хәзер пластик икән. Белгечләр хәл шулай дәвам итсә, 2050 елга диңгездә балыкка караганда пластик күбрәк булачак дип фаразлый. Шуңа да Европа Советы пластик эшләнмәләрне тыю турында карар чыгарды. Очраклылык, әмма төс тидерү. Нәкъ бу атнада Татарстанның Таиф компанияләр төркеме биопластик заводы төзү буенча яңа килешү имзалады. Тантана Владимир Путин катнашында үтә. Это одна из первых в мире производств, опять же, полимеров, но природа производства которых уже совершенно другая. Димәк, яңа завод чыгарачак продукция җитештерүгә яңа караш. Ул химияның яшеле. Бу хакта дөньяда сүз күптән бара, тик эшкә алынучылар сирәк. Это совершенно разные классы био- и нефтехимические полимеры. И сегодня те области, которые требуются биопластики, мы сейчас решили вместе с итальянскими друзьями производить у нас. Без Таифны инновацияларны уңышлы кулланучы зур нефтехимия комплексы буларак беләбез. Татарстан сәнәгать ягыннан алдынгы төбәк. Это вот, например, пластик настоящий. А вот такие вот пластики, это, например, это вот как раз пластик из одной из крупных сетей пищевых, то чувствуется, что текстура у него другая, и в целом, когда его начинаешь использоваться, начинают появляться потертости. Без бүген биологик пластикны кулда тотып карадык. Казан университетының лабораториясында. Әйтик, менә бу пакетның берсе чын синтетика, икенчесе био. Природа знает. Табигать моның үзенеке икәнен белә. Әгәр ул табигый бер икән, димәк аны эшкәртүче бактериялар бар. Экосистемага эләккәч ул таркала. Җир, су аны кире какмый, ул әйберләр табигатьтәге матдәләр әйләнешенә җайлыгына кирип китә. Биопластикны табигый продуктлардан ясыйлар. Шикәр чөгендере, бәрәңге кабыгы һәм шундый башка калдыклар. Завод елына 10 000 тонна биопластик җитештерә ала. Чимал, Миласса, Татарстанда күп ул. Бездә 3 шикәр заводы эшли. Зәй, Буа һәм Нурлатныкы. Тәүлегенә 3500 алып 8000 тоннага кадәр шикәр чималын эшкәртә. Часть уходит за пределы республики, часть... Хәзер калдыкларын бер өлеше республикада кала. Авыл хуҗалыгы оешмалары сатып ала. Икенче бер өлеше читкә сатыла. Узган ел шикәр чөгендере бик уңды. Чималны кая куярга, ничек сакларга дип аптырап беттек. Заводлар бөтен күләмне дә урнаштырып бетерә алмады. Әгәр дә якында гына Меласса сатып алучы тагын бер урын булса, әлбәттә, заводлар җиңел сулап куяр иде.
Димәк, яңа проект төбәктәге берничә проблеманы шишәчәк. Иң мөһиме, ул аның белән дөнья күләм кискен торган мәсьәләләрне хәл итүгә үз өлешен кертә. Сәрия Хабибуллина, Динә Газалиева, Марат Зайдуллин, Александр Ярашов, Яңа гасыр каналы. Без хәзер атаның башка вакыйгаларына кыскача күзәтүгә бүленик. Аннан дәвам иттерербез. Рөстәм Миннеханов Америка белән Татарстан арасында булган килешүләрне ныгытып, яңалары хакында сөйләшеп кайтты. Ул җитәкләгән делегацияне цифрлы технологиялар белән таныштырдылар, җирле татарлар белән аралашып, эшлекле сөйләшүләр уза. Президент төрле компания вәкилләрен Татарстанга чакырды. Как можно еще поближе быть вместе с вами, не только как ваш потребитель, пользователь, но и как ваш партнер. Минтимер Шәймиев бу атнада безнең телекамералар объективына эләкмәде. Фәрит Мөхәммәтшин 100 еллык тарихы булган ВЛКСМ оешмасы ветераннарын зур сәхнәдән котлады. Тантана башкаланың Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында оештырылган иде. Себер, КамАЗ, Байкал-Амур магистрале кебек гасырның иң гигант төзелешләрен башлап йөрүчеләр ул комсомоллар. Тарихи вакыйгаларны сурәтләгән фотолар, экспонатлар Башкала милли музеенда Комсомол тарихы, ил тарихы дигән күргәзмәдә урнаштырылган. Концертта куеп бердек, җыелышларда җыйдык, субботникларда да катнаштык. Менә шулай укмашып, берләшеп, бердән бер гаилә булып яшәдек. Алексей Песошин Татарстанның нефть, газ һәм химия предприятиеләре эшчәнлегенә кагылышлы утырышта катнашты. Ел башыннан әлеге тармакларда җитештерелгән товар күләме 980 миллиард сумнан артып киткән. Узган елга шушы чор күрсәткечләргә чагыштырганда 38%-ка күбрәк. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә искәртелгәнчә, сәнәгать тармагында цифрлы инновацион технологияларны күбрәк кулланырга кирәк. Очрашуда төрле компаниялар үз алгарышларын тәкъдим итте. Ел дәвамында артып торган бәя икмәкне дә читләп узмаска мөмкин. Аны пешерүчеләр хакны күтәрү турында сүз кузгатты. Шунсыз рентабельлекне югалтабыз диләр һәм гап-гади хисап ясыйлар. Иген уңышы түбәнме? Түбән. Онга бәя арттымы? Артты. Базар законы буенча үз кыйммәт кибеттәге хак белән тигез булырга тиеш түгелме? Түгел. Әлегә хөкүмәт һәм дәүләт структуралары социаль икмәккә бәяне сакларга вәгъдә бирә, арттырырга урын юк ди. Тик көн саен икмәк пешерүчеләр моның белән килешми. Бу чылбырдагы эзлеклелекне Нияз Рахман эзләде. Батон күпме? 29 сум. Кара ипи күпме? Украинский 37. Сельский 28. Икмәк сатучы Рәмзия Бахаудинова Казанда соңгы тапкыр бәя 1 ел элек артты дип. Бу атнада сатып алучылар кабат кыйммәтләнү турында сөйләшә. Гәрчә җитәкчелектән ул турыда сүз булмаса да. Күптән үзгәргән. Әле арттырабыз дигән җитәкчелектән. Юк, беркемнән дә әйткән сүз юк. 23 сумнан, батоннарыбыз 24 сумнан. Түгәрәкләре бар менә мондай, алары 23 сумнан. Менә Балташта икмәк сатучы Миләүшә Минхаҗева бәя арту турында әле ишетмәгән. Аларда икмәк хакы шәһәрнекеннән нык үзгә. Аерма хәтта 10 сумга җитә. Алалар, яраталар. Ихтияҗ бармы менә Балташ икмәгенә? Сорыйлар бик каты. Ашаган белми, тураган белә дигәндәй, аерманы бары тик камыр басып икмәк пешерүчеләр генә әйтә ала. Ни өчен Казан белән Балташ икмәге арасында 10 сум аерма барсын? Хәзер ачыклыйбыз. Иске Салавыч авылында кечкенә генә цехта тәүлегенә 1 тоннадан артык 5 төрле икмәк пешерәләр. Карасын 21 сумнан саталар. Онны Казаннан алып кайталар, аңа бәя арткан инде, ә бу киремне киметә. Файдасы бик әз. Без шул инде менә пироглар пешереп, булочкалар пешереп, менә шушы он бәясен каплыйбыз. Тәншә булмай. Ипи пешерүчеләр өчен бүген төп проблема ул он бәясе. Балташлар аны Казаннан 17 сумга алып кайта, икмәкне 20-21 сумга сата. Моннан файда алу мөмкин түгел диярлек. Конкуренция да көчле. Балташның бүген үзендә генә 3 ипи пешерү цехы бар, ә икмәкне тагын Казаннан, Күрше Кукмара һәм Малмуждан да китерәләр. Димәк, ничек телисең, шулай күтәреп булмый. Сон бәяләре соңгы 3-4 айда гына 4-5 сумга артты. Ипи бәясен аңа карап, риска 4-5 тәңкәгә күтәреп булмыйбыз. Бүген көндә шул 1 сумга арттыра алдык инде. 19 сум ел моңарчы 20 сум булды. Тәмам белгенлеккә чыкмас өчен бәяне үзгәртергә туры киләчәк. Калькуляция белән шутласам, бөтен транспорт расходларын именно менә шушы икмәк продукциясенә чыгарып кына шутласам, бүген көндә 27-30 сумнан сатсам файда бирер дип саныйбыз әле без аны. Районнар әле 30 сум турында хыялланганда, шәһәрдә инде ул 30-ның тыгы ягында. Монда да бер үк җавап. Шимал бәясе күзгә күренеп кыйммәтләнә. Аны сентябрь башында аны 17 сумнан алайдык бер килосын. Бүгенге көндә ул 21-22 сум белән дә килә. Шуңа күрә без дә мәҗбүри булабыз продукциябызны арттырырга.
Икмәкнең юлы узын, аның соңгы бәясен формуласын өчен зур көч һәм чыгым таләп ителә. Ипи пешерүчеләр шимал бәясе артуны төп сәбәпләрнең берсе дип китерә. Бәяләр күзгә күренеп артмаса да, статистика алып баручылар аны үзләренең соннары белән дәлили. Әйдәгез стат китергән мәгълүматларга күз салыйк әле. 2 ай эчендә бәяләр ничек уйныйсың? Ипи пешерү өчен кирәк булган маргарин, мәсәлән, 27 августта 110 сум торса, инде 22 октябрьгә ул 113 сумга җитә. Шулай ук шикәр көне 37-дән 39-га күтәрелә, йомырка исә 42 сум булса, октябрьдә ул 49 сумга җитә. Ә бу кулланучылар базарыннан алынган уртача бәяләр. Монда шуны әйтергә кирәк, бөтен нәрсәгә бәя артканда бер икмәк кенә элеккечә кала алмый. Әйдәгез статистикаларын карыйк. Ягулык бәясе узган елның декабрь белән быелның октябрь аралыгында 92 маркалы бензин 3 сумга кыйммәтләнә, дизель ягулыгы 2 сум 60 тиенгә, ягулык һәр җитештерген товарның үз кыйммәтендә утыра. К сожалению, сейчас время такое, что цены могут подниматься на все. Моннан качып була үзе, предприятиянең чыгымнарын киметеп экономияләп, сатып алучы түләргә әзер түгел икән, җитештерүче дә кулланучыны кайгыртырга тиеш. Икмәк бәясендә он хакы да хәлиткеч роль уйный. Августта бодай уны 23 сумнан 20 тиенгә орта, орыш бодай икмәге шул килеш калган. Бодай уныннан булган икмәк ризыклары бераз кыйммәтләнә. Тик менә кибетләрдә 2-3 сум аерма табучылар бар инде. 37 рублей стоит буханка белого хлеба. Бәяләр арта, бездә мәсәлән бер ак ипи 37 сум тора. Бу бит инде кыйммәт. Гәрчә әлеге авыл хуҗалыгы министрлыгында кискен артуны расламыйлар. Еженедельно мониторим цены на социальные. Без бәяләрне күзәтеп торабыз. Соңгы бер атна эчендәге мәгълүматларга караганда, арту күзәтелми. Кара икмәкнең 1 килосы 41 сумда 50 тиен тора. Бәянең ортачагын әле сентябрь башында ук Россия күләмендә фаразлаган иделәр. Октябрь айында югары сортлы будай оныннан пешерелгән ипигә бәя 10%-ка артырга мөмкин. Моңа объектив сәбәп бар. Будайга уртача бәяләр бу елның июле, узган елның августы белән чагыштырганда күтәрелде. 3нче класслы будайның килограммы хәзер 12 сум, августта 10, узган ел 9 сум иде. Әлеге икмәкнең социаль төрләренә бәя тотрыклы саклана. Икмәк заводлары аны арттырмас өчен бәяне башка продукциягә өсти, әйтик, камыр ризыкларына, чөнки алары дәүләт контролендә түгел. Инде хәзер җитештерүчеләр аерманы каплауны сорап, авыл хуҗалыгы министрлыгына чыгуы мәгълүм. Bütün beyazı көтерелә. Анда шикәр дә, бензин дә, бөтенсе көтерелә. Поэтому ул моментта карыйбыз. Очень высокие цены, очень благоприятны для товаропроизводителей. Бәяләр югары булу товар җитештерүчеләр, ашлык сатучылар өчен уңайлы, икенче яктан продукция кыйммәтләнә бара бит. Шуңа күрә социаль икмәкне субсидияләү механизмын кертергә туры киләчәк. Тагын бер яңалык, Россиянең монополиягә каршы федераль хезмәт җитәкчесе Игорь Артемьев икмәккә бәя артмаячак дип хәбәр итте. Тик икмәкнең кайсы сорты турында сүз бара, ансы әйтелми. Әгәр дә бәя артасы булса, экспортка китүче ашлыкны чикләргә мәҗбүр булачак ди ул. Нияз Рахман, Александр Лобанов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Аның рухы моны кичерә алмас иде. Гаяз Исхакыйның Чистай районы Яуширмә авылындагы музейын барып күргәч, шулай дисең. Татарның Исхакые бар дип гурланып сөйләргә яратсак да, бүген музей аның аяныч хәлдә. Милләтпәрвәр шәхес, күренекле язучы алдынгы фикер иясе, җәмәгать эшлеклесе. Йортның ачылуына инде 25 ел. Әйтерсең, тормыш та монда 90нчы елларда туктап калган. Аның коткаруның бер юлы дип, җәмәгать эшлекләре депутатлар хәзер музей фондын Чистайның үзенә күчерергә тәкъдим итә. Ни өчен бу мәсьәләне башка күрмәмешкә салышырга ярамавын Гөлназ Сайфетдинова белеп кайтты. Гаяз Исхакыйның туган авылы бу, Яуширмә. Тик музейына гына барып җитәм димә, юллар сикелтәле. Әдипнең тормыш юлы кебек. Экскурсиягә килгән автобусларның кире борылып китүенә гаҗәпләнәсе юк. Бәлки экскурсияга килүләре булса бурылган да булырлар иде, тик бу юлы алар монда комитетның махсус утырышына дип чыккан иде. Исхакый туып үскән йорт сакланмаган, әмма әдип туган ягына кайтканда шушы Сейфетдин сәүдәгәр йортында булгалый. 19нчы гасырга караган тарихи бина. Музейда 3000дән артык экспонат бар. Быел Исхакыйның тууына 140 ел булды. Тукай белән бер рәттә торган бөек шәхес. Татарның күренекле улының музее гына күренекле түгел. Здание ветшает все больше. Музейны ачалар да оныталар. Сүздә бар, ә чынлыкта ул күптән хуҗасыз йорт кебек. Келет, сарайлар, ат сарайы бик матур иттереп куелган иде. Мунчасы, кыйсы,
27 минуттан да аз вакыт içinde bütün üstü yanıp gitti. Узган айда янгын чыгып, Исхакый музей утарының бер өлеше күлгә әйләнде инде. Хәерчегә җил каршы ди татар халкы. Монсы да ишелмәс дип кем әйтә ала? Янгынны бөтен авыл белән сүндерергә тырышуда нәтиҗә бирми. Калган биналарны саклап калуда музей хезмәткәрләренең генә хәленнән килә торган эш түгел. Экспозицияны да үзгәртергә, һәм дә ки шулай ук ремонтларны инде бөтен түшәмнән алып негизенә кадәр менә кирәк. Было направлено обращение в Министерство культуры. Без мәдәният министрлыгына чыктык. Алар хөкүмәткә, президентка мөрәҗәгать итте. Шуннан бирле ремонт хакын ачыклау буенча эш барды. Башта сүз ремонт эшләре өчен генә 15 миллион турында барса, соңыннан аны 2 тапкырга киметтеләр. ГИСУ белгечләре бу акчаларның җитмәвен әйтте. Хәзер исәпләүләр буенча 26 миллион сум акча кирәк. Чистайлыларның гозерләре урынсыз булмавын аңладылар. Күргәннәрдән соң төрле фикерләр уяна. Чистайдагы музей комплекс карамагында калдыру ягында түгел, аларга бу музей кирәкмәгәне күренеп тора. Алар монда бер нәрсә дә эшләмәгәннәр. Моны республиканың милли музей карамагына биреп, шу милли музейга кире кайтарса. Ташландык хәле район түрәләренең салкын карашыннан диючеләр дә булды депутатлар арасында. Әмма бу очракта җаваплылыкны җирле түрәләргә генә кайтарып калдыру урынлымы? Мәдәният министрлыгы, Милли музей, Дәүләт советының Милли мәсьәләләр комитеты 200 ел узган. Килеп караганнары булмавы үзләре белән аралашкач ук аңлашыла. Заманында аякка бастырылган иде. Ул 1990 елны. Ул шул хәтле матур музейда без аңа шаккаттык, сөендек. Менә мин әле бүген әйттем. Бүген менә килгәч, инде 25 ел узып шушы музейга килгәннән соң көләсе түгел, сөйнәсе түгел, җырлыйсы килеп китте. Чөнки музей ярым ташланды хәлдә. Аның территориясе, Хырендагы җирләр урыннары шул хәлдә ташланды хәлдә. Коймалары ауган, кыйгайган, аның бюсты ярылып беткән, музейның ичендәге экспонатлар искергән. Хәзер инде мондый музейлар дөньяда юк. Бу очракта хаклык район җитәкчелегендә кебек, алар музейның хәлен бер сүз белән әйтеп бирде. Күпме кеше, күпме шәхес кандидатлык диссертациясын язды, Исхакый әсәрләрен өйрәнеп. Күпме кеше профессор булды. Ләкин ул профессор һәм кандидатларның Исхакый музейына аяк басканнары бар микән? Очрашуда төрле фикерләр яңгырый. Музейга ремонт ясау гына коткармый, юллар юк. 10 километрны капиталь төзекләндерү район бюджеты көченнән килә торган түгел. Эшләсәк тә яраксызга чыгачак ди Чистай районы башлыгы. Без аны 3 ел элек ремонтлаган идек. Авыл хуҗалыгы техникасы кирип аны ватып бетерде. Урау юллар эшләсәк кенә. Раз безнең авылны кешесе булгач, музей авыл өчен кирәк, район өчен дә кирәк бит инде. Саклап калу өчен тагын бер юл тәкъдим итәләр. Ул әлегә иң кулайы кебек. Исхакыйның туган авылында һәйкәлен калдырып, музейны Чистай шәһәренә күчерү. Анда туристлар ташкыны зур, юллар да төзек, уникаль экспонатларны да шунда тапшырып булыр иде диләр. Чөнки булай да Исхакыйның Төркиядән кайтарылган шәхси әйберләре Казан институтында саклана. Документларның, материалларның кайтуы ул инде 90-нчы елларда ук башланды. Аның бер өлешен Төркиядә яшәгән милләттәшләребез әлеге фондка бәйле булмаган кешеләр тарафыннан да килде ул. Музейның язмышы хакында хәл иткеч сөйләшү 8 ноябрьгә билгеләнде. Ул көнне Дәүләт советы комитетының киңәйтелгән утырышында уртага салып фикер алышачаклар. Ни өчен мәсьәләне башка сузарга ярамый? Ни өчен аның мирасы мондый мөнәсәбәткә лаек түгел? Гаяз Исхакый татар милләтенең яклаучысы, мөхаҗирлектә дә теленә, иленә, халкына тугры калган. Эшчәнлеге күп тармаклы: әдәби, сәяси, иҗтимагый, публицистик, гыйльми, тәрҗемәчелек, педагогик. Халкыбызның киләчәге турында уйлап иҗат иткән әдип тә, милли азатлык хәрәкәтенә өлеш керткән көрәшче дә ул. Чистай районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Россия халыкларының туган телен саклау һәм өйрәнү фонды булдырыла. Җомга көнне Владимир Путин шунда йөкләмә бирде. Оешманың составы 3 ай эчендә расланырга тиеш. Аңа бюджет акчасы, иганәчеләр ярдәме һәм башка чыганаклардан финанслар килер дип көтелә. Туган телне саклауны фондларга гына кайтарып калдырсаң, әлбәттә, ерак китеп булмаячак. Ул бит кемдер китереп биргәнне көтү белән бер. Үзеңнән башла. Шулга гади, әмма бик үтемле гыйбарәне аңлаган кешеләр милләтне саклау дилбегәсен үз кулына ала, үз гаиләсе эчендә. Калбым татар сәхифәсендә без сезне шундый татар ул кызлары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген экраннарда Каюмовлар гаиләсе. Минем исеме Айсылу. Мин беренче класста укыйм. Буш время мин Лилия белән уйныйм. Минем Камил, минем улым
Мен Камил белән уйнайм. Кызым, әйдә дәфтәрләреңне карыйк әле. Иң яраткан дәресең нинди соң? Минем иң ярата математика. 2 алам 1 була 1, 5 алам 3 була 2. Әнисе Айсулу белән дәресләр әзерләгән вакытта без мин күзәк Камил белән утырам инде. Менә шулай без бергә машиналар белән уйнаштырга алабыз, китапларга утырабыз бераз, шигырьләр укыйм, әкиятләр сөйлим. Без гаиләдә бары татар теле сөйләшәбез. Бары татар теле. Безнең Айсулуның теле иртә ачылды. 3 яшь тулган вакытта без аны бакчага бирдек. Юк мөмкинлек сайларга. Бакчаның мөхит рус иде, тәрбиячеләр рус иде. Без бик нык борчылдык. Балабыз бер сүз русча аңламыйча ничек иттереп кирип китер микән сәтка дип. Кирип китүгә түгел, ярты ел эчендә баланы 180-гә бордылар да куйдылар. 6 яшеннән гомумән татар телен онытылсак була, аңлый, менә әйткән сүзне татарча, кире җавап бирә алмый. Русча җавап бирә. Бу мине бик зур кайгыга басты. Каран озак кына уйланып бирдем, ничек микән дип. Икенче татар гимназиясенә баланы бирергә булды. Нинди нәтиҗә бирә икенче татар гимназиясенә соң менә татарлык кешееме, татарча белеп? 2 ай гына укый. Нәтиҗә бар, әкрен-әкренгә менә көн сайын сөйләм теле байый баланың. Минем иң ярата шундый китап. Нәрсәсе шуйсың бу китапның? Мен анда ошый әкият, картинкалар ошый. Бу нәрсә дип атала бу китап? Мин только итә карамадым, әзгенә только карамадым. Да, миңа бик ошый. Баланы ниндидер авторитар режимда тәрбияләү түгел, аңа күбрәк әзрәк үзенең фикерен әйтсә, аның белән чын олы кешеләрчә сөйләшеп, аның фикерен аңлап, аннарысын ипләп, җайлап кына үзеңнең фикереңне дөрес итеп җиткерә белүдер дип уйлыйм. Мәсәлән, икеле эшле алып кайткан очракта да ул баланы сүгеп түгел, әйдә бергә тырышыйк, шундыйрак юнәлештә алып барам эшне. 8-9 класслар булгандыр инде, татар теле белән әле кая китә алмам инде мин. Татар теле белән ничек мин татар телен бара беләм, иде яшькә җиткән, шуңа күрә киләчәге булмастыр дип, мин рус классына күчергә уйлап бирдем һәм күчтем дә. Татар теленең кирәклеген менә шул институтны битергән вакытта аңладым. Менә кайда гына эшләсәм дә бит һәрбер урында татар теле миңа һәрвакыт кирәк булды. Һәм бу минем конкурент өстенлегем иде. Без менә шундый журналларга язылабыз. Салават күперен Айсулу бик нык яратып укый. Әле бүген генә килде ул, менә көтеп ала инде, әле шишенмәгәндәген шуннан аерыла алмады, бөтен битен карап, әни монсы нәрсә дип кызыксынып чыкты. Монсын менә казанлыкларын ирем яратып укый, гаилә һәм мәктәп журналын монсы мин бик яратам. Зәңгәрме? Сәсәк. Шундай замана татар теленә һөҗүм бара, миллилеккә һөҗүм бара. Татар теленең киләчәген ничек күрәсез? Бер галим фикеренчә, тел ул тере организм сыман. Менә организм авырткан вакытта температура күтәрелеп, ул үзен-үзе терелтә. Шулай ук менә телдә нидер һөҗүмнәр вакытында менә ички көчләрне туплап, халык берләшеп татарча сөйләшә башлый, татар теленә игътибарны үзе арттыра. Өстән генә татарча өйрәнегез, татар телен үстерегез дигән бер, менә халык астан үзе аңлап татар телен үстерсә, аны беркем җиңә алмый. Әйдәгез, атна кадаклары Данил Сафаровтан. Исәнмесез? Президентка нәрсә бүләк итәсең? Бар әйбере дә бар сыман. Шулай да бу атнаны Путинга үзенчәлекле бүләкләкте. Ханты-Мансийскида ил башына явыз көчләрдән саклый торган Билбау тапшырдылар. Үзе дә җавапсыз калмады, кесәсеннән тәңкә чыгарып тоттырды. Туктагыз әле, президент кесәсендә тимер акча каян килгән? Метрога дисәң инде, юктыр. Мороженыйга дип саклагандыр. Тоңдырма яратканын беләбез. Бу бүләк нәрсәне аңлата соң? Аңладым. Президентка явыз көчләр белән сугышуда чыннан да иммунитет кирәк. Чөнки шушы көннәрдә үзе белдергәнчә, бәрелеш көчле булачак. Ярый әле без җиңәчәкбез. Без җәннәткә эләгергә тиешбез икән. Ә дошманнарыбыз сдохнут. И мы как мученики попадем в рай. А они просто сдохнут. Бу атнаны 3 кешенең башына бәхет ишелеп төште. Беренчесе Голландия балыкчысы
аның ятмәсенә очраклы рәвештә чиста алтыннан 2 коелма эләккән. Бәясе безнең акча белән 60 миллион сумнан артык. Менә шундый 2 алтын балык. Хатыннарга гыйбрәт, ирләрегезне балыкка барудан тыймагыз. Икенче урында Мәскәү егете. Ул төшендә 8 һәм 33 саннарына куеп лотереяда аткан. Күптә үтми бу төш чынга аша. Егет 9 миллион сум акча ата. Ни гаҗәп, отышлы комбинациядә шул ук 8 һәм 33 саннарыннан торган булып чыга. Кто возьмет билетов пачку, тот получит водокачку. Өченче бәхетле бик үк бәхетле түгел, бәхетле булырга җыена гына. Бушлай игъланнар сайтында үзебезнең Казан кешесе 7-9лы саныннан торган 1 меңлекне 1 миллионга сата. Кулына мондай акча эләксә, кеше гадәттә нишли? Кара әле ничек кызык диде, вәссәлам. Ә безнең татар халкы молодец. Сәүдәгәр бабаларыбыз каны ага бездә. Сатылырмы, юкмы, 1000 сумны 1 миллионга сатып карарга кирәк. Игълан үлү бушлай бит. Дай миллион, ну дай мне 1 миллион, ну дай мне миллион, дай миллион. Бу атнаны Дәүләт Думасы депутаты менә шушы апа яңа салым кертергә тәкъдим итте. Үз бакчаңда үстергән яшелчә җимешләр өчен. Аларны әйтик базарда сату өчен махсус патент кирәк булачак. Әлбәттә, бу беренче чиратта әби-бабайлар кесәсенә бәрәчәк инде. Аларга хәзер фермерларга кебек караш. 6 сотыеңда суган үстереп сатасыңмы? Димәк син эшмәкәр. Тогда мы идем к вам, дияр иде бер рекламадагы абзый. Прежде чем начать говорить о фьючерсах и IPO, предлагаю обсудить главный вопрос нашей повестки дня. Шулай итеп, бизнесмен әбиләребезгә хәзер яңа статуска ияләнә башларга кирәк. Лизингка көрәк алырга уйлыйсызмы? Бизнес планыгызны күрсәтегез. Суган сатканда облигация, опцион, фьючерс кебек финанс инструментларын кулланырга мөмкин. Ә базар алып сатарларын хәзер кәбестә брокерлары дип йөртербез инде. Сау булыгыз. Барысы булыр окей. Ашарга булса күкәй. Ашарга булса күкәй. Яңа атнаның төп вакыйгаларын без киләсе шимбәдә ачыкларбыз. Исән-имин булыгыз.